Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Бүген каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 115 ел. Һәм шушы юбилей елында шагыйрь иҗатын таныту максатыннан традицион чаралар белән бергә күп төрле онлайн чаралар да уза. Берничә минуттан Җәлил һәйкәленә чәчәкләр куелачак, көн дәвамында төрле мәдәни чаралар планлаштырылган. Аларда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашуы көтелә. Барысы турында тулырак хәбәрчебез язмасында. Siz үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Юк, үлмәде һәм мәңге үлемсез ул Җәлил. Һәр шигъре туган иленә үлемсез җыр булып кайтты. Исемен бөтен дөнья халкы горурлык белән искә ала. Илнең азатлыгы өчен көрәшкән, курку белмәс яугирдә. Үлемне ирләрчә каршылаган каһарман да ул. Бүген бөтен дөнья бөек Җәлилне искә ала. Герой шагыйрьнең тиңдәшсез иҗатын һәм герой көрәшен берничә җөмлә белән генә бәйләп бетерү мөмкин булмас иде. Җәлилчеләрнең яшерен оешма төзеп, фашизмга каршы алып барган көрәше, каһарманлыклары турында дистәләрчә китаплар, романнар, повестьлар, драма әсәрләре, поэмалар язылган, кинофильмнар төшерелгән. Җәлил һәм аның көрәштәшләре ахыргы сулышларына кадәр ватанга тугрылык саклап, фашизмга каршы көрәштә тиңдәшсез рухи ныклык, батырлык үрнәге күрсәтте. 1944 елның 25 августында фашист илбасарлары 11 җәлилчене җәзалап үтерәләр. Туган илгә Җәлилнең 2 дәфтәре кайтты. Аларны бөтен дөньяда Моабит дәфтәрләре дигән исем белән беләләр. Шагыйрьне үтерсәләр дә фашистлар аның ялкынлы җырларын, көчле рухын юк итә алмады. Бу шигырьләр 60-тан артык телгә тәрҗемә ителеп, йөзләрчә мәртәбә аерым китап булып басылып чыга. Елга бер тапкыр шагыйрьнең туган көнендә Казан халкы һәм кунакларының Моабит дәфтәрләренең төп нөсхәсен күрү мөмкинлеге бар. Бүген көндезге сәгать 12-дә Моабит дәфтәрләре Милли музей фондларыннан тантаналы төстә алып чыгарылачак. Герой шагыйрьнең юбилей елында Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы 50-дән артык мәдәни чара әзерли. Алдагы 2 көндә Казан консерваториясының кече залында, Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында, Сәйдәш мәдәният үзәгендә Җәлил шигырьләреннән тупланган концертлар узачак. Шулай ук бүген Муса Җәлил исемендәге республика премия лауреатларының да исемнәре билгеләнәчәк. Бүген Татарстан радиосында, шулай ук Татарстан авазы интернет радиосында каһарман шагыйрь Муса Җәлил атналыгы башланды. Атна дәвамында радио тыңлаучыларга шагыйрь либреттосына сәхнәләштерелгән опералар, җырлар, шигырьләр, поэмалар, Җәлил иҗатына һәм батырлыгына багышланган тапшырулар тәкъдим ителә. Айзилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген ватаннан читтә хәрби бурычларын үтәгән Россиялеләрне искә алу көне. Шул уңайдан республика премьер-министры Алексей Песошин мәрәҗәгать белән чыкты. Сугышчы интернационалистлар үзләренең кыюлыгы, көчле рухлары белән бик ватан сугышында каһарманлык күрсәтеп, җиңү яулаган ата-бабаларыбызга лаек булуларын раслады. Кайнар урыннарда хәрби бурычларын үтәгәндә 25 мең кеше һәлак булды. Кораллы бәрелешләрдә туганнарын, якыннарын, ышанычлы дусларын югалтучыларның кайгысын уртаклашабыз. Ватан хакына һәлак булучыларны хәтерләрдә саклыйк. Исән килеш әйләнеп кайтучыларга хөрмәт һәм дан диелә Алексей Песошин мөрәҗәгатендә. Бүген мәшһүр җырчы, Россияның һәм Татарстанның халык артисты Илһам Шакировның туган көне. Исән булса, аңа 86 яшь тулыр иде. Бүген Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Илһам Шакиров исемендәге республика премиясына ия булучыларны бүләкләячәкләр. Исегезгә төшерәбез, комиссия карары нигезендә вокал номинациясендәге хатын-кыз тавышы өчен премия профессиональ җырчы Резидә Галимовага, ир-ат тавышы өчен Филүс Каһировка, халыкчан җырчы номинациясендә премия Флёр Шакировка бирелде. Илһам Шакиров премиясе 2 елга бер мәртәбә тапшырылачак. Бу атнада без 6 көн эшлибез. Тиздән 23 февраль ватанны саклаучылар көне. Ул сишәмбегә туры килә. Шул уңайдан 21-нче, 22-нче, 23 февраль ял көннәре, 20-се шимбә көн ялы дүшәмбегә күчерелә. Шулай итеп, айның соңгы атнасы эш көнен үз эченә алачак.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы. Ә мин Чулпан Әмирей барыгызга да уңышлы эш атнасы теләп бүгенгә саубуллашам. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.